Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Барча мактау данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле һәм пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Үткән якшәмбедә без ният турында хәдисне китергән идек. Димәк, гамәлләребез кабул булсын өчен без гамәлләребезне Аллаһ ризалыгы өчен генә кылырга тиешбез. Шул ук вакытта икенче шарт та кирәк. Гамәлләребез шәригатькә муафик, ярашлы булырга тиешле. Әгәр дә шушы ике шарт үтәлсә, инде иншалла гамәлләребез Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул булыныр дип өметләнә алабыз. Әгәр дә инде, мәсәлән, нияткә килгәндә, әгәр дә без кеше күрсен, кеше мактасын дигән ният белән, максат белән ниндидер эшне эшлибез икән, булсынмы ул намаз, ураза, яисә монда, мәсәлән, килүегез, шушында гыйлем алуыгыз, ул вакытта сезгә бернинди дә савап булмый. Шуның өчен дә мөселман кеше ул нияткә игътибар итә. Ниятне, ә эшне, гамәлне кылу гына түгел әле. Ә гамәлне шул шулай итеп кылу, хәтта ки Аллаһ Тәгалә аны кабул итсен. Инде бүген без э, хәдисләрне каравыбызны дәвам итәчәкбез. Бүген без ислам, иман һәм ихсан турында хәдисне карап китәбез. Бу инде Җабраил алейһиссәламнең хәдисе дип әйтелә. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең сахабәләре белән бергә утырган вакытта алар кырына ап-ак киемле кеше килә. Ул инде үзенең тезләрен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең тезләренә тидереп куя һәм аңа сораулар бирә. Инде сораулар биргәчтен, Аллаһның илчесе алейһиссәлам аңа җавап бирә. Һәм инде теге кеше әйе, дөрес әйттең ди. Инде нинди сораулар бирәсең? Иң беренче соравы була аңа аның инде ислам турында. Я Мухаммаду ахбирни анил ислами ди. Эй Мухаммад алейһиссәлам, миңа ислам турында аңлат әле ди. Ислам турында хәбәр бир ди. Нәрсә ул ислам? Һәм Аллаһның илчесе алейһиссәлам болай дип аңа аңлата: Әл-исламу ан тәшһәдә ан ла илаһа иллаллаһ ва анна Мухаммадан расулаллаһ ва туқимас сала ва ту'тия заката ва тасуму рамадана ва тахуджжал бейта ин истата'та илейхи сабила. Һәм тегесе инде әйтә садакта ди. Әйе, дөрес әйттең ди. Һәм э, сахабәләр әйткәннәр, без ди гаҗәпләндек ди. Ничек ди ул үзе сорый һәм үзе дөрес әйттең дип әйтә ди. Димәк, ислам нәрсә ул дигән сорауга Аллаһның илчесе алейхиссәлам болай дип җавап бирә: Ислам ул Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк дип шаһитлык бирүең һәм Мөхәммәд алейхиссәлам аның илчесе дип шаһитлык бирүең, намаз укуың, зәкят түләвең, Рамазан аенда ураза тотуың һәм хәлеңнән килсә, йортка, ягъни Кәгъбатуллаһка барып хаҗ кылуың ди. Димәк, менә шушыдыр ислам. Ислам. Күрүебезчә, ислам дине ул шаһитлык бирүдән башлана. Иман кәлимәсеннән башлана. Инде һәрбер кеше үзенең тән төсенә карамыйча, үзенең милләтенә карамыйча, чын күңеле белән Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух дип әйтсә, ул мусулман була. Моны инде тел белән генә әйтү җитми, аның мәгънәләрен белгән килеш, килеш чын күңел белән әйтергә тиешбез. Шаһитлык бирәм, Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәт кылынырга лаеклы зат юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһның колы һәм илчесе. Шаһитлык бирү ул инде чын, шикләнмичә, нык ышануга кайтып кала. Мәсәлән, шаһит дигән сүзне беләбез бит инде. Урыс телендә ул свидетель дигәнне аңлата. Шаһит ул үзенең күзе белән күрүче, колагы белән ишетүче, шунда булучы кешедер. Һәм менә бу сүзләрне кеше үзенең колагы белән ишеткән кебек, күзе белән күргән кебек, ышанган килеш әйтәдер, шикләнмичә әйтә. Һәм инде, әлбәттә, менә бу сүздә, бу сүздә инде гыйбадәт турында әйтеп киттек. Гыйбадәт. Инде гыйбадәт сүзен ишеткәнегез бардыр. Шулай бит. Мәсәлән, хәтта китап бар Гыйбадәтел Исламия, Ислам гыйбадәтләре дигән. Гыйбадәт ул гарәп телендә Аллаһка буйсынуны, коллык күрсәтүне, түбәнчелекне аңлата. Ә инде Ислам динендә гыйбадәт дигән вакытта без Аллаһы Тәгалә яраткан һәм риза булган гамәлләрне күз алдында тотабыз. Инде гыйбадәтнең төрләре бар. Мәсәлән, тел белән кылына торган гыйбадәт бар. Мәсәлән, әгәр дә Коръән укыйбыз икән, ул гыйбадәт дип санала. Әгәр зикер әйтәбез икән, мәсәлән, намаздан соң зикерләр бар. Ла илаһа иллаллаһ, субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар, Астагфирулла, иң киң таралган зикерләр. Шул ук вакытта инде яхшы сүз сөйләү, кешеләргә динне аңлату, ул да гыйбадәттер һәм без аны тел ярдәмендә башкарабыз. Шулай ук күренгән гыйбадәтләр бар, намаз уку, корбан чалу. Аннары яшерен күңел белән кылына торган гыйбадәт бар. Инде, мәсәлән, ният. Ният бит инде күңел белән кылына. Шул ук вакытта Аллаһны ярату, Аллаһ Тәгаләдән курку, аңа тәвәккәл кылу, болар бөтенесе дә инде күренмәгән гыйбадәтләр. Иншалла, без аларга да тукталып китербез. Димәк, мусулман кеше бары тик Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кыла. Әгәр дә инде без шушы Аллаһ Тәгалә яраткан һәм риза булган гамәлләрне кылабыз икән, димәк инде һәм аны ихлас рәвештә һәм дөрес итеп эшләсәк, димәк бу гыйбадәт була һәм иншалла Аллаһ Тәгалә ул гыйбадәтне кабул кылачак. Аннары шаһитлык бирүнең икенче өлеше, ул Мөхәммәд алейһиссәлам аның колы һәм илчесе дип әйтү. Инде иң беренче колы дигән сүз килә. Чөнки бөтен нәрсәләр дә, бөтен э, инде тере җаннар да, тере булмаганнар да, э, алар инде Аллаһның коллары. Шулай ук Аллаһның илчесе Мөхәммәд алейһиссәлам да Аллаһның колы. Без дә Аллаһның коллары. Һәм инде Аллаһның колы булу ул, әлбәттә, иң зур дәрәҗәдер. Инде кол дигән сүзне ишеткәнебез бар. Мәсәлән, кол дигән вакытта без гадәттә бер кешенең колы булу дигәнне аңлыйбыз. Шулай бит инде. Әгәр дә, әлбәттә инде, әгәр дә кешенең колы булсаң, ул начардыр. Чөнки кол инде ул, аның дәрәҗәсе бик түбән. Колны сатып алырга мөмкин, сатып җибәрергә мөмкин. Һәм, әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә бездә коллык юктыр. Шулай бит инде. Без ирекле кешеләр бөтенебез дә. Ләкин инде коллар турында ишеткәнебез, күргәнебез бар, мәсәлән, телевизордан һәм башка урыннардан. Димәк, начар кайчан кеше башка үзе кебек кешенең колы була. Ләкин Аллаһның колы булу ул киресенчә югары дәрәҗәдер. Чөнки Аллаһның гына колы булсаң, башка нәрсәләрнең колы булудан туктыйсың. Чөнки кеше гадәттә ул үзенең нәфсесенә, үзенең теләгенә, байлыкка, шушы дөньяви нәрсәләргә кол булып яши. Инде күп кешеләр Намаз укырга вакыт тапмыйлар, ураза тотырга мөмкинчелекләре юк. Шулай ук инде дин өйрәнергә дә берничек тә форсат таба алмыйлар. Нигә дип әйтсәң инде, вакыт юк диләр, шулай бит, эш күп диләр. Димәк, менә шулдыр, ул коллыктыр. Коллык. Кеше кешегә Аллаһ Тәгалә гомер биргән һәм ул шушы гомере эчендә намаз да укымыйча, ураза да тотмыйча үлеп китүе дә мөмкин. Һәм без андый мисалларны күп күрәбез, җәмәгать. Менә, димәк, ул шушы үзенең нәфсесенә кол булып яши. Ә без инде бары тик Аллаһның гына коллары булырга тиешбез. Инде Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәргә һәм тыйганнан тыелырга. Һәм бу максатны Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм, әлбәттә, тормышка ашырды. Ул дөньяның колы булудан туктады һәм бары тик Аллаһның гына колы булды. Аннары инде ул аның илчесе, ул аның Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәлам Аллаһның илчесе икәненә шаһитлык бирәбез. Димәк, ислам дине аның аркылы безгә килеп җитте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аркылы. Берничек тә түгел. Һәм аннары шушы ул өйрәткән динне сәхабәләр җиткерделәр башкаларга. Инде аларның артыннан килүчеләр, табигыйннәр башкаларга һәм аннары инде галимнәр булдылар, китаплар яздылар һәм безнең көнгә кадәр шушы динебез үзгәрмичә сакланды. Аннары инде ислам нәрсә дигән вакытта икенчесе ул намаз уку дип аңлатты. Намазны без әлбәттә аңлыйбыз, беләбез нәрсә икәнен. Аллаһ Тәгалә кешеләргә 5 тапкыр намазны фарыз кылды билгеле вакытларда. Аннары икенче намаздан соң без инде Рамазан аенда ураза тотырга тиешбез. Аннары, әгәр дә байлыкларыбыз булса, зәкәт түләргә тиешбез. Һәм шул ук вакытта байлыкларыбыз булса, юллар тыныч булса, мөмкинчелекләребез бар икән, хаҗ кылырга бурычлыбыз. Менә бу була инде ислам дине, җәмәгать. Иң беренче кеше исламга килә, иң беренче. Һәм ул һәрбер кеше чын күңеле белән шушы иман кәлимәсен әйтсә, Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтсә, яисә киңрәк, тулырак әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулу дип әйтсә, ул инде иман китергән булып санала һәм ул намаз укый башлый. Намаз укый, Рамазан аенда ураза тота, инде бай булса зәкәтен түли, инде хаҗ кыла. Менә шушы була инде ислам дине. Ул динебезнең беренче баскычыдыр. Аннары бу кеше иман турында сорый, нәрсә ул иман дип, шушындый сорау бирә. Һәм инде Аллаһның илчесе алейһиссәлам аңа болай, болай дип аңлата: "Ан ту'мина биллаһи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахири ва ту'мина бил кадри хайрихи ва шәррихи" ди. Иман ди ул Аллаһка ышануың, аның фәрештәләренә, аның китапларына, аның рәсүлләренә, кыямәт көненә һәм тәкъдирнең яхшысына да, яманы да, яманына да ышануың дип аңлата. Димәк, монда иманның алты баганасы китерелә. Һәрбер мөмин мусульман ышанырга тиеш шушы алты нигезгә. Беренчесе Аллаһ Тәгаләгә ышану, икенчесе фәрештәләргә, өченчесе инде китапларга, дүртенчесе расүлләргә, пәйгамбәрләргә, илчеләргә, бишенчесе кыямәт көненә ышану һәм ахыргысы, алтынчысы тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгаләдән икәненә ышану. Бу инде икенче баскыч булып тора. Ягъни, әгәр дә кеше дингә килде икән, иң беренче инде ул ислам дәрәҗәсендә була. Мәгәр инде өйрәнде икән, укыды икән, ул инде аңлы рәвештә бөтен гамәлләрне кыла башлый. Ул инде шушы иман дәрәҗәсенә күтәрелә. Әлбәттә инде, бу иман турында, иманның алты баганасы хакында бик күп сөйләргә, бик күп аңлатырга була. Без инде кыскача гына бүгенге көндә бүген әйтеп киттек. Аннары ул сорый, нәрсә ул ихсан ди, ихсан. Һәм Аллаһның илчесе алейһиссәлам болай дип җавап бирә: Ән та'будаллаһа кәәннәкә тараһу, фә ин ләм тәкун тараһу, фә иннәһу ярака ди. Ул ди, Аллаһны Аллаһка гыйбадәт кылу сине күргән кебек ди. Син аны син сине күреп торган кебек ди. Ә, син аны күреп торган кебек ди, Аллаһка гыйбадәт кылуың ди. Чөнки син аны күрмәсәң дә, ул сине күреп тора ди. Менә шул була инде ихсан. Димәк, ихсан ул тагы да югарырак баскыч. Кеше инде ихласлык белән бөтен гыйбадәтләрен дә кыла. Бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә. Аллаһны күреп торган кебек. Әлбәттә, без инде Аллаһны күрә алмыйбыз. Шулай бит, Аллаһ безнең күзгә күренми. Бу дөньяда мәгәр инде Аллаһ безне күреп торган дигән дигәнне истә тотып, истә тота алабыз һәрвакыт. Әгәр дә безне Аллаһ Тәгалә күреп тора дигәнне һәрвакыт истә тотсак, әлбәттә инде, гамәлләребез башкача була. Без гамәлләребезне җиренә җиткереп, ихласлык белән кылачакбыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне күрәп, күреп тора дигәнне һәрвакыт истә тотсак. Бу инде шушы диндә булуның югаргы баскычыдыр, ихсан дип атала. Һәм әлбәттә, икенче төрле моны холык дип, әхлак дип төшендерергә була. Димәк, беренчесе инде иман, ислам, ул инде гамәл кылу дип әйтә алабыз, гамәл кылу. Икенчесе иман, ышану, ныклы ышануга нигезләнә. Өченчесе инде ихсан, ягъни әхлак, холык дәрәҗәсенә күтәрелә динебез. Инде шушы намаз укуларыбызның, ураза тотуларыбызның, мәчеткә йөрүләребезнең һәм башка гамәлләр кылуларыбызның максаты ул холыкларыбызны яхшырту. Ягъни динне холык дәрәҗәсенә күтәрү. Холык ул, күркәм холык ул ниндидер изге гамәлне даими рәвештә эшләүдән гыйбарәттер. Мәсәлән, дөресне генә сөйләү дигән изге эш бар. Әгәр дә кеше һәрвакыт дөресен генә сөйләсә, инде бу изге гамәл аның холык дәрәҗәсенә күтәрелә. Кешеләр аны дөресне генә сөйләүче дип таный башлыйлар. Менә шушыдан инде гыйбарәт холык. Әлбәттә, холыкны үзгәртү җиңел түгел. Мәгәр инде кеше тырышса, үзе өстендә даими рәвештә эшләсә, иншалла, аның холкы да яхшы якка үзгәрәчәк. Аннары бу кеше инде сорый кыямәт турында. Кайчан кыямәт була ди. Әхбирни ани сәгати ди. Сәгать ул кыямәт дигәнне аңлата. Һәм Аллаһның илчесе алейхиссалам җавап бирүче сораучыга караганда күбрәк белми ди. Һәм тегесе инде аның билгеләре турында аңлатты. Аның билгеләре. Чөнки, чөнки кыямәт көненең билгеләре бар. Аның олы билгеләре бар һәм кече билгеләре бар. Һәм монда инде кече билгеләре турында әйтелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм болай дип аңлата: "Ан талидал амату раббатаха" ди. Кайчан ди кол хатын-кыз үзенең хуҗасын тудырыр ди. Инде бу инде бу юлларның бер мәгънәсе кайчан бала балалар әз булу сәбәпле, ул ди хуҗа дәрәҗәсендә булыр ди. Мәсәлән, әнисе аның бөтен булган теләкләрен үтәр ди. Һәм ул инде тегеләй болай гына әмер итеп кенә утырыр ди, боерып кына утырыр. Моны китер, тегене ал, тегене телим дип. Һәм мәсәлән, бүгенге көндә ата-аналар шушы үзләренең балалары аз булу сәбәпле, шушы үзенең балалары өчен йөгереп кенә йөриләр. Тегене эшлиләр, моны эшлиләр. Бөтен нәрсәне алып бирәләр. Кызы, кызыбыз, улыбыз авырлык күрмәсен, мохтаҗлык кичермәсен дип, алар инде көн-төн эшлиләр. Аннары болай дип әйткән: "Ва ан тарал хуфата ал-урата ал-алата ри'a аш-ша'i ятатавалуна фил буньян." Һәм күрерсең шундый хәлне ди, ялан аяк шәрә көенчә булган кешеләр, көтүчеләр ди, ягъни ярлы фәкыйрь хәлендә булган көтүчеләр, алар ди зур биек биналар төзүдә ярышырлар ди бер-берсе белән. Менә бүгенге көндә, мәсәлән, гарәп илләрендә югары бик югары булган югары катлы биналарны төзиләр. Небоскреб дип атайлар инде аны. Мәсәлән, гарәп Эмират илләрендә, Берләшкән Гарәп Эмиратларында, мәсәлән, шушындай нәрсә күзәтелә. Шул ук вакытта Кувейтта, мәсәлән, бүгенге көндә инде Гарәбстанда, Сауд Гарәбстанында, мәсәлән, Эр-Рияд шәһәрендә шушындай, Җиддә шәһәрендә шушындай биек бина төзеп, төзелеп ятыла. Ул инде инде иң бөек бина булачак. Димәк, менә мондый нәрсә, нәрсә дә күзәтелә, җәмәгать. Кыямәт көненең кечкенә билгеләре бар. Һәм әгәр дә инде кече билгеләре бөтенесе дә күренсә, аннары башлана инде олы билгеләр. Һәм бу кеше китеп барганнан соң инде Аллаһның илчесе алейһиссәлам сорый: "Әтәдри мәнис саил?" ди. Бу хадис Умар ибн аль-Хаттаб радыяллаһу анһудан риваять ителгән. Син беләсеңме, кем булды бу сораучы ди. Һәм инде ул әйтә: "Аллаһу ва расулуху а'лам." Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк ди. Һәм ул болай ди: "Фә иннәһу Җибриил атакум юаллимукум динакум." Бу ди Җабраил фәрештә булды ди. Сезгә динегезне аңлатыр өчен килде ди. Ягъни Җабраил фәрештә кеше сурәтендә килгән була, ап-ак киемле, ират сурәтендә һәм Пәйгамбәребез алейһиссәламгә менә шушындый сораулар биргән һәм ул аңа җавапларын биргән. Инде Аллаһу Тәгалә барчаларыбызга да хәерле һәм файдалы гыйлемнәр алырга насыйп әйләсен һәм шушы гыйлемнәргә һәм шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.